Hey, selam kızlar һәм малайлар. Сезнең белән мин Шаян рәссам. Әдәттәгечә без бүген дә рәсем ясыйбыз. Ак кагаз, маркер, яфламастер, буяу карандашлары кирәк булачак. Исегезгә төшереп китәсем килә, чөнки рәссамнар рәсеме тиешле урыннарда гына ясыйлар. Әниләрнең күңелен төшермәс өчен рәсемнәребезне без ак кагаз митендә матур төсләр белән ясыйк әле. Бүген ябалак рәсеме булыр. Кара маркер алабыз. Бергәләп башта озынча түгәрәк. Аның эченә тагын 2 түгәрәк ясыйбыз. Я? Нәрсәгә шаган? Бик дөрес. Бу күзләр, ә хәзер борнын ясыйбыз. Дөресрәге тымшыгын. Булдымы? Афәрин. Ябалак кашадымы? Кылак тәстәп куйык әле. Ябалаклар бик кат ишетә. Алар төнлә генә уяу була. Караңгыда бик акрын тавышны да ишетә алалар. Канатлар ясыйк. Канатлары зур аларның. Кайбер ябалакларның канатлары 2 метр озынлыкта була. Ясавы җиңел. Менә шундый дулкыннар гына ясыйсы. Афәрин, яхшы килеп чыкты. Аякларын да озынча түгәрәк сыман ясыйбыз. Ләкин аларны кечкенә итеп сызарга кирәк. Бер аякка 3 түгәрәк, икенче аякка тагын 3 түгәрәк. Безнең ябалакның гади генә кыш булмавын күрсәтү өчен күзләр өчен тагын 2 түгәрәк ясыйбыз. Кечкенә һәм уртачаны. Нәкъ урта бер җиргә. Менә хәзер ябалакка ашады. Иң кечкенә түгәрәкләрне без кара төскә буяп куябыз. Кауриларын ясыйбыз. Ябалак өстендәге менә бу дулкыннар аның каурыена әверелер. Ябалак рәсеме әзер. Буярга кирәк. Ябалак нинди төстә була икән? Балалар, сез беләсезме? Мин төрле төстә була дим. Шаян рәссам буларак шәмә һә карандаш алам. Гәүдәсен буй башлыйм. Сез башка төстә сайлый аласыз. Миннән калышмый эшләргә тырышыгыз. Әгәр карандашның эшен кагаздан айырмый буясагыз, төс тигез төшәр, рәсем матур килеп чыгар. Буяп карагыз әле, менә шулай. Күзләрен һәм тымшыгын буярга башка төс алырбыз. Әлегә аларын буямый торабыз. Кауриларын үзегез теләгәнчә буяласыз. Ябалакны зирәк кыш диләр. Бәлки шуңа күзләре аның бик зурдыр. Күзлек кигән шикелле. Hey, бу шаяру әлбәттә. Әмма ябалаклар барыбер акыллы. Я? Буяп бетердегезме әле? Кыңгыр карандаш алабыз. Кырыйдан уртага таба буяп киләбез. Каты басып буямагыз, карандашның очы сынарга мөмкин. Ябалаклар урманда яши, авылда да, шәһәр паркында да очратырга мөмкин, йорт тирәләрендә дә яшиләр. Ябалаклар матур кышлар исәбендә, әмма алар белән уйнарга ярамый. Чөнки аларга кыргыйлык хас. Ябалакны күрәсең икән, читтән генә күзәтеп тор. Хәзер кылакларын буяп куйык әле. Шул ук төскә буягыз, яме? Кыңгыр төс башка кирәк булмаячак. Кишер сары төс белән уртача түгәрәкне буйык. Пөхтә итеп, матур итеп буярга тырышыгыз. Менә шулай. Нәрсәләре буялмый калды? Әйе, тымшыгы һәм аяклары. Аның өчен без сары төсне файдаланырбыз. Хәзер әйдәгез әле. Ябалакны тагы да матуррак итер өчен кара маркер алып, кылаклары янында менә шундый сызыклар сызык. Канатына каурилар ясап куйык. Менә шулай. Искиткеч. Борынына да 2 сызык сызып куйык. Ябалаклар алар
Төн кышлары. Шуңа күрә әйдәгез әле без сезнең белән йолдызлы күк ясыйк. Бер йолдыз, 2 йолдыз, 3 йолдыз. Һәм ай. Бигрәк матур килеп чыга. Төнге күкне ясау өчен безгә зәңгәр карандаш кирәк булыр. Йолдызлар кырыеннан без буй башларбыз. Айның шитендә буярга онытмагыз, яме балалар. Акрын гына, ашыкмыйча, пөхтә итеп ясарга тырышыгыз. Ә хәзер күкнең калган өлешен тиз-тиз хәрәкәтләр белән буярга да була. Менә шулай. Күрәсезме? Рәсемдә шып-шын караңгы төн, ябалак иркенләп очала, ай һәм йолдызлар гына бераз аңа яктылык биреп тора. Аларга тагы да ачыклык кертү өчен без йолдыз белән айны нинди төскә буяп куярбыз икән? Бик дөрес, әйе, сары төскә буйбыз. Шулай итеп, кадерле дусларым, безнең йолдызлы күктә очып баручы ябалак рәсеме әзер. Ул сезгә сәлам әйтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.